Әбиелил районының Бораңгыл авылы мәдәният йорты алдында башланган йәнлелек авыл халкына таныш. Әбиелилдә тагыла киез байрамы. 6-нчы мәртәбә үтә бындай йыйын. Түгел 10 ел элек Әбиелил районының Биксурай яланында беренче мәртәбә бөтә республика башкорт киезе байрамы үткәйне. Рыскужа, Ишкилде, Бораңгыл, Амангилде һәм башка авылларның киезчеләре бөтә республикадан килгән осталарны сәламләне, үзләренең хоклангыч сифатлы кимерсәк кебек киезләрен бүләк итте. Кәрмә Шәриповна звонит итә миңа. Әйдәгез әле, шуны семинарыма кайтып эшләп карыйк дип. Шуннан һуң уйлайбыз, әллә нисәләр уйлап йөренеп. Шуннан һуң гына башланып китте инде. Здесь, конечно, существует традиция. Вот то, что касается мастеров местных, войлок, он вещь древняя, и как всякая древняя вещь, он очень мудрая. А человек, который соприкасается с войлоком, он как бы изначально наполнен этой мудростью, он живет в этой мудрости, он живет в обычаях и обрядах. Быелгы киез байрамы ябай семинар гына түгел. Осталарның нияте бердәмлек халыкара милли мәдәнияттәр фестивале хөрмәтенә яңа киезләр басу. Бөтә дөньядан килгән кунакларны башкорт художестволы киезе менән таныштыру. Был гаҗәп йөкмәткеле илһөяр рухлы проекттың авторы Кәримә Кайдалова менән художество етәкчесе Тәлгать Масалимов. Основная масса семинаристов – это педагоги. И очень, где-то 90 с лишним процентов из них это выпускники худграфа нашего. Поэтому они со своими воспитанниками тоже будут работать, и эти новшества, конечно, они будут использовать. В последнее время очень много стало людей, которые себя называют войлочниками. Действительно, очень много и активно что-то делают, но это уже нельзя назвать мастерами войлочного дела, потому что уровень очень низкий. Но эти люди очень активные, поэтому они бывают в разных местах, выставляются. Но я не имею в виду выставки профессиональные. Поэтому многие вещи, о многих вещах простой зритель, обыватель рассуждает по их высказываниям, по их работам. Это, наверное, сожаление. Но то, что хорошо, что все-таки у нас больше людей, которые понимают, что есть что. И настоящий войлок. В основном наш традиционный войлок, я говорю, потому что войлок есть и европейские, но ценность нашего регионального войлока, наверное, заключается в традиционности. И туда мы вносим какие-то новшества каждый год. Например, этот год он замечательный тем, что мы испробовали приемы, которым мы пользовались уже несколько лет, но на семинарах мы их не использовали. Әбиелил киездәре үзләренең айруса йылы, нык булуы менән айрыла. Халынган бидәктәре халыксан, тыйнак төстәрдә, артык сагу булмауы менән күңелгә ягымлы. Киез өстенән тышланган, сергитыш дип йөртелгән эсле балаклар бында киң таралган. Улар элекке осталарның, әсәй-өләсәйләрнең асыл мирасы. Киеземе күп бастым. Шутикті көп бастым. Мен безектеп бастым. Элек буяу көп болды. Жөнді буяйда етіштеп халып бастым. Кеше жөнді ұздавайт етменім. Бір зәлі балалар көп болды, 6 малай болды. Кел кейіз түшеп, шу кейізе аттылар. Әлі бұхалақ. Біз балаларым хайын бердім. Безектеп бастым мен. Сіргі тышлап та бердің ме? Балас хуғып.
балас белән ике малайга балас тегеп бирдем киез. Бер һеңдемә бер балас хугып киез тегеп бирдем. Шукел киез белән бастык без күп бастым мин киезле. Кеше шештеп те утырылды инде. Безнең бала язу, һәзау эше булмагас, уку, шәл дә хуктым, балас та хугып, шуны белән гөн иттек. Аны үдегез эшләнегез инде бу секретарьшта. Менә үзем эшләнем. Менә айыллардан урынны тартып куя торган. Бу бирекләрегезне әйтеп китегез, нинди бирекләр алганыгыз? Кускар дидәктәре монда. Умырзая. Элек бурында булды инде шулай секретарьшлар. Борында шул булды. Элек нидән күргән без инде шул. Мин бит алак яшәгәс күреп йөрдем элек. Күп яшәнемдә. 2003 елдан алып Республика киез семинары Әбиелил районының Бурангол авылы мәдәният йортында үтте. Авыл халкы яши карты киезче яшьләрнең ихлас ярдәмчылары булды. Без улардан өйрәнергә килдек. Бурангол авылының халкы ифрат матур күңелле кешеләр. Юкка гына бул төбәк киез басу үзәгенә әйләнмәгән, диләр рәссамдар. Рәссамдарның эшләгәннәрен карап, күзәтеп йөреп сыктым да, кавандым инде кызлар. Сезгә ничек булгандыр? Инде үзләре хәзер осталар, остабикәләр булып беткәннәр. Безнең монда ярдәм итү дә кирәкмәй дип уйлап сыктым инде. Һез ничек уйлайсыздар кызлар? Шуны бездәле инеп карап сыккайнык. Шул хәтле матур итеп хүрәттәр алгандар үзләре инде. Без бөтенен эле үзләре теге өйрәнеп үткәндәр уже. Безнең теге элекке беренче башлап үткәргән семинардагы хымак теге нидер барыбер Авырлыктар юк. Авырлыктар юк, әллә ни теге ярдәм да кирәкмәй үзләре шул хәтле инде матур итеп хүрәт халалар остаргандар инде. Мөслимә, һинең инде уйларың туды. Инде уйлап отырам мына тәүге вакытында без теге хүрәттерде ошайтып кулдар менән генә һала торгайнык. Шуны батып сага торгайнык бит инде. Шунан ул батты һинәк яңылышрак, награк батты һинәк бер ере шала, икенче ере нимәшләй кире төҙәтеп алалар. Менә хәзер карайбыз да, инәләр, махсус инәләр бар. Шулар белән бик матур хүрәттәр килеп сыга. Батырып сагалар. Батырып сагалар, улар Баскан вакытта шылмай да, матур гына килеп сыга. аңгайып килеп сыга инде эштәр. Яңа технология тегәйтәкме, яңа ысул тегәйтәкме, шул ошаны бигрәк. Башкорт художестволы киеден тергеҙеү эшен Башкортостан халык ижады үҙәге, Әбиелил районының мәдәниәт идараһы һәм Бурангол авыл хакимияте оештыра. Семинарҙың етәкселәре Мифтахетдин Аҡмулла исемендәге Башҡорт дәүләт педагогия университеты профессоры, художество графика факультеты деканы Тәлғәт Мәсәлимов менән Урал галереяһының мөдире Кәримә Кайдалова. Все новое, оно непременно должно очень разумно сочетаться, мне кажется, с традицией, с народной традицией. Если традиция живет веками, и если традиция спасает народ веками, и физически, а главное нравственно, значит, эта традиция очень ценна. Вот войлок один из этих традиций. Потому что войлок, кроме чисто механически сваленной шерсти, это история. И это еще искусство. Вы знаете, вот то, что мы за последние годы сделали, ведь важно не то, что мы научились катать войлок, валять войлок. Это не было забыто. Было упущено и забыто другое. Был войлок как искусство орнаментальное, как искусство башкирского народа. Вот в этом качестве он был как-то вымыт, исчез он в таком качестве. И то, что сейчас мы делаем, я считаю, что мы это делаем в русле традиции. Бурангол мәктәбенең укучылары мәдәниәт йортындагы киез түңәрәгенә йөри. Зөлфирә Маһиянова художестволы киез серҙәрен, киездә һүрәттәр һалып басырга өйрәтә. Төрле райондардан килгән киезчеләр үҙләренең осталык үрнәктәрен дә алып килә һәм Бурангол балалары өсөн күргәҙмәләр барлыкка килә.
Шул балаларга өйрәтергә тырышам инде. Укучы балалар менән эш итәм бит инде. Өлкән кейездер басканда кызларды биш сакырып алам, бөтәһе лә киләләр, рәхмәт уларга. Бәләкәс кейезләргә инде Равшания менән бергә эшләйбез инде. Равшания менән Айгөл менән эшләргә тырышам. Кызларды йонсытын кырамайым. Элек без төнге 2ләргә хаттым. Яяу кайтырник менә мәгәштән килердер, Мөслим апайлар көрәктән килер иде. Төнге 2ләрдә кайта торгайнык. Хәзер барыбер кызларга рәхәтрәктер дип уйлайм. Элекке һәм акылганда йонсытмайым. Күбрәк шул балалар менән эшләйм. Уны без бала сактан өләсәйләр баса торганнар өймәгә яялып, өйләргә һәркем үзенең өенә сакыралар. Бөтә урамдыңмы, авылдыңмы кешеләре сиратлап бер-беренә кейез баскандар бит инде. Бала суккандар. Без бәләкәй сактан уже безгә кейездәр әзерләп, менә 2 өләсәем миңа беренче класска бармас элек бала соғып қойдылар. Әсәйемдең баластары миндә әле лә ҡомартҡы булып яталар. Әбиәлилдәр ихлас итеп, бөтә күңелдәрен биреп яшь рәссамнарга халык һөнәренең серләрен өйрәтә. Семинарсыларга олы инәйҙәр, апайҙар килеп кәңәштәр бирә. Кейезде баҫыу ғына түгел, киптереү, ҡатырыу, ҡотлау йолалары ла тап әбиәлилсә халыҡсан ысулдар менән башҡарыла. Быйылғы семинарда инде матур һүрәттәр төшөрҙөләр, художниктар. Бик ҡатмарлы һүрәттәр эшләнеләр. Төҫтәре лә икенсә төрлө. Бик матур, миңә оҡшаны. Әй ҡыуанып бөтә алмайым. Әйтәм, әй мынандай башлаған эшем ҡайһылай нейгә сығып китте дип уйланым, юғарыға. Мы начали от истоков здесь, в Абзелиле, и в этом плане я так благодарна мастерам и Раскужи, и Бурангула, и других деревень Абзелила. Вы знаете, мы когда встречаемся с этими людьми, нам кажется, что мы встречаемся с очень родными людьми. Вот они сердцем как-то к тебе прикасаются, и ты прикасаешься к ним сердцем. Такое ощущение, как будто между им и тобой есть незримое родство. Әбиәлил районының Бурангол ауыл советына ҡараған мәҙәни усаҡтарҙы һүндермәй эшләүсе хатын-ҡыҙҙар һәр ваҡыт республика кейеҙ байрамдарына аҡ кейеҙҙәр әҙерләй. Оҫталарҙың үҙҙәрен дә аҡ кейеҙгә баҫтырып дурлай рәссамдар. Әбиәлил кейеҙселәренә оло рәхмәттәрен рәссамдар һәр ҡайҙа, һәр ваҡытта ла әйтеп еткереп йөрөй. Әбиәлилдә алған белемдәрен кейеҙселәр артабан Башҡортостандың төрлө райондарына, ҡалаларына алып китә. Уларҙы балаларға, йәштәргә өйрәтә. Халҡыбыҙҙы меңәр йылдар буйы йылытҡан, һаҡлаған, дауалаған кейеҙҙе тергеҙеүгә Әбиәлил районының кейеҙселәре иң ҙур өлөш индереүселәр.